Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген атнаның иң хәерле, иң якты көненнән саналган җомга иртәсендә эфирда сезнең белән мин, Миңназым Сәфәров булырмын. Мохтаҗларга булышу, юксыллар белән ризык бүлешү, кеше җитмәгәннәргә ярдәм итү безнең халыкның канына салынган. Чөнки болар без тоткан ислам диненең нигезен тәшкил итә торган кыйммәтләр. Шушы дини кануннарны тайпылышсыз үтәп яшәгән милләттәшләребез һәр заманда да зур уңышларга ирешкән, олы дәрәҗәләр биләгән. Өммәтем, милләтем дип җан атып, мәдрәсәләр, мәктәпләр тоткан Хөсәеновлар һәм Яушевларны, күпсанлы мәчет-мәдрәсәләр төзеткән Үтәмышевлар, Акчуриннарны, татар зыялылары өчен күп көч куйган, газета-журналлар чыгарган Рәмиевләрне бүген дә зур ихтирам белән искә алабыз, сокланабыз, үрнәк итәбез. Шөкер, шул фидакарь затларыбыз чәчеп калдырган орлыклар соңарып булса да шытым бирә башлады. Без бүген студиягә халкым дип яшәүче шундый бер милләттәшебезне кунак итеп чакырдык. Рафаэль Алим улы Нәҗметдинов 1961 елның 1 июлендә Буа районының Иске Тинчәли авылында туа. Авыл мәктәбен тәмамлаганнан соң Ульяновск шәһәрендәге һөнәри училищега укырга керә. Армиядә хезмәт итеп кайтканнан соң, шәһәрнең җылылык электр челтәрендә эшли, комсомол җитәкчесе итеп, ә 1990 елда шәһәрнең Идел аръягы районы советы депутаты итеп сайлана. Шунда мәхәллә оештыра, мәчет салдыра. 2005 елдан башлап Идел аръягы татар милли-мәдәни автономиясен җитәкли, Ульяновск өлкәсе мөфтие урынбасары. Хәерле көн, Рафаэль әфәнде. Ассаламу алейкум. Адәм баласы, әлбәттә, бу дөньяга яхшылык эшләргә килә дип әйтсәк тә, заман кырыслыгы һәрвакытта да аны үзе өчен, үзенең үзе турында гына кайгыртырга өнди. Менә сез кайсы яшегездә, кайчан өлгереп җиттегез җәмгыять турында да кайгырта кирәклеге турында уйларга? Ну, җәмгыять турында ул, наверное, каннан да, әти-әниләрдән дә килә торгандыр. Тәрбиядән дә, Тәрбиядән инде ул. Минем әбидән дә менә мин һәрвакытта да үзем әбиемне, әтиемне, әниләремне куям шул нигә инде. Алар аша әби минем абыстай иде, менә шул әти. Дин нигезе бар гаиләдән сеңергә. Шулай, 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 менә шулай иттереп. Аллага шөкер, яшьтән үк яңа шәһәрнең теге Верхний террасада сугыш вакытындагы заводлар, фабрикалар янында куйган төшкә анда без мәчет салдык беренчесен. Ул вакытта минем баш как раз депутат булган вакытым. Вот, аннан халык җыелды да, давай инде, но, яңа шәһәр бит инде өлгереп килә, самолет заводы анда, анда бөтен теге Татарстаннан килгән кунак ниләр, кешеләр инде. Држанау, Буа, Тәтеш, Болгар. Милләттәшләр җитәрлек инде анда. Килә, шуна әле зур кешеләр теге Казаннан авиационный комплекстан килделәр бит инде. Менә шул вакытта инде без ул вакытта тотыштык та, хотя Ульяннан алып булмады җирне, через Мәскәү аша алдык. Менә шундый вакытлар. Менә шулай тотынды инде эшләр. Аңлау бер нәрсә, чыннан да аңлау булырга мөмкин, ләкин шул аңлаган фикерне бит әле җитәкчеләргә, өстәгеләргә җиткергә, җиткерә дә белергә кирәк. Менә бу авыр булмадымы? Авыр. Татарлар яшәгән төбәк булса да, Ульяновск, Татар... Самара өлкәсе татарлар яшәгән төбәк дип әйтәбез инде. Ул мәңгелек татар җире, ана, ана бит безнең дусларыбыз бик белеп бетерми, аларга кирәкми дә ул нәрсә белгертергә дә. Бүгенге көндә зур хөкүмәт башлыгына килеп әйтү дә ул үзенә бер нәрсә, ул бит әле үзе генә решать итми ул. Менә заман белән сөйләшеп карагыз, тегеләй итегез, болай итегез дип аңлату дәрәҗәсе бар иде. Менә урыс булса да, авыр туфрак җиңел булсын, ул шул безнең җитәкчебез иде, районный депутатның рәисе. Ул әйтә, пока мин властьта, татарларга җир булмаячак, диде. Әнә ул инде бик каты йөрәккә теге. Күңелгә тиеп кала торган нәрсә инде ул. Калды, ул бик калды. Мин аны һәрвакытта да теге кирәк төштә әйтеп куям мин аны ул сүзләрне. И бер Алланың рәхмәте, Авиастарда генеральный директор теге Үзбәкстаннан килгән, заводтан килгән әбзәй, аның белән без теге депутат булгач мин керергә анда яхшы керә идем. Яшел чәй эчә идек. Юл ачылды шунда. Шунда ачылды. Ул әйтте, ул миннән бер очередной бер килдек тә инде шулай. Чәй эчеп утырабыз, килә минем өстән. Тегедер Рафаэль доскай дир, минем янда нәрсә эшләп йөрисең ди, миңа әйтмисең бер нәрсә ди. Ул ишеткән кандыр. Мәйтәм, мин белмибез инде, аның кул астында ул җирләр икән. Алар икән 40 елга аларның арендада ул җирләр. Өч кнопка гына басты, Мәскәү белән сөйләшә. Монда ди бер мөселманның килгән ди, достым ди, прямо шундай. Җир кирәк, төзергә бирәләбезме без мәчеткә дип. Теге ник бирмәскә ди, заявка гына булсын ди, заявка. Аның белән сәсе юк ди, печате генә бар ди, ул Мәскәүне дә белми әле ди. Мин ди, шулай эшлибез ди. Аны утыртып җибәрәм, сез каршы аласыз, документлар ясыйсыз да утыртып җибәрәсез, мин монда каршы алам. Аллага шөкер. Менә шулай булды да. Безнең Мәскәүгә барып, миңа 4-5 сәгать җитте, заявление яздык, печать куйдык, алар миңа документ ясадылар да. Шуны мин уже документ алып кайттым, безгә җирне 2 гектар, 2 гектар җир. Менә ул Поволжьеда бер единственный бер Ульянда менә без алдык. Менә шундый хәлләр. Мәчет төзү чыннан да ул теге Ульяновск өлкәсендә генә түгел, Ульяновск шәһәрендә генә түгел, Казанда да проблемага әйләнә кайвакытта, әйме? Төрле милләт кешеләре бар, төрле күңелле кешеләр бар бит. Кемгәдер азан тавышы ярамый, кемгәдер чың тавышы ярамый, әйме? Бөтен кешегә ярап та бетеп булмый шикелле бит инде, әйме? Менә бөтен кешегә дә ярап димәк тә, менә бу мәчет төзү, Кызыл мәчет төзү бит инде ул, әйме? Үзенә күрә тарихның тарихи бер вакыйга булды инде Ульяновскида, әйме? Халык ничек сез башлап җөрү бер әлбәттә, халык күтәрел, халык ничек күтәрдегез? Халык бит шуңа тартылырга тиеш әле. Халыкны күтәрү беренче чирадан башлый инде. Бездә Фатих хәзрәт как раз ул күп кенә кайткан вакыты, ул нидән, Үзбәкстаннан инде. Аның белән безнең үземнең квартирада җоманы башладык. Квартирда, залда халык җыела иде. Анда җома укыйдык, әбиләр килгән әбиләр спальняга кереп утыралар инде. Безнең балаларыбыз яшь әле ул вакытта, садикта, не, семьям эштә. Ул килгәнчә ул теге чип-чиста ясалган, бер нәрсә билгеләнми. Менә шулай иттереп халык килә башлады. Аннан соң инде Рамазан ае керде. Зур иттереп җирнең уже билгеле кая икәнен, аннан туп-туры кечкенә генә полоса асфальт китә иде. Мәктәптә ашларны пешереп, анда корбан иште, корбан ашы ашадык иртәнге вакытта. Исегез китәр, менә шуны хәтле өстәлләр кую, сәгать 5-тән тотынабыз, өстәлләр кую, халык уже ишетә башлады. Хәзер менә күбесе 70-80 проценты авиасторга китә шуннан юл инде. Самолет заводына. Эшләренә барып, отпрашивать итеп кайталар иде. Менә шул катнашыр өчен кайталар иде. Ул бит элекке-элеккедән бездә бит әле ул вакытлар барсы да хәзерге олы яшьтәге карт кешеләр бит инде. Корбан ашын капка астыннан кереп ташырга кирәк дип әйтәләр иде. Менә шуна күрә барсы да җыелалар иде. Җыелдылар инде. Шулай иттереп берничә мәртәбә шундый мәҗлестә үткәргәч, халык сизде урыны кая икәнен. Бер Мәхәллә үзеннән үзе әкрен генә оеша башлады. Оеша башлады. 2 вагончик куйдым. 9 метрлы эчкә 9 инде берсе кибалага карата куелган. Ансы чистый мәчет эче. И берсе рабочий инде вагончик, анда инде берсендә инструментлар, теге склад формасында, икенчесе половинасында мин утырам, шулай иттереп. Халык җыела башлады. И фундаментын ачтык, материал ташый башладык. Кем нәрсә китерер, ул вакытта әле акча юк халыкта, менә шундый вакытлар инде. Әйбәт, Аллага шөкер. Зур бәйрәмнәрдә бездә дивизия бар иде. Ул дивизиянең история тагы бер яхшы әле аның. Ул дивизиядә минем дусларым эшләгән иде. Анда зур палатка китереп куябыз. Рамазан айларында, Корбан айларында. Шунда өстәлләр куеп, шунда мәҗлес үткәрә идек. Менә шулай тормыш, халык җыелды. Менә шушы әбиләр, бабайлар тәрбиясе белән тәрбияләнгән олы кешеләр әлбәттә аңлашыла, аларның канында булган, канында сакланган. Менә хәзерге яшьләрне бу эшкәнең дәвамчысы итер өчен сез тагын нәрсәләр эшлисез? Чөнки мин беләм, сезнең эшләгән эшләрен санап чыгыр өчен генә бер ике кулның бармагы гына җитмәс иде. Анда эшләгәнең хәзер инде теге барсын да санап та бетереп булмас. Тырышабыз. Менә хәзерге вакытта без яңа шәһәрнең уртасында безнең глава татар малае иде, Наил Хасанович. Ул хәзер бүтән төштә эшли инде. Аның белән без киңәштек тә. Мәтәм шулай шулай бер мәчет кирәк бит инде тагы бер уртасында. Менә монда пустойдыр, мин дә Әтәм генә, үзең эшлисең, ди. Кереп, замнарына кереп, сөйләшеп, 150 квадрат метрны алдык. Анда нәрсә генә юк иде, талап бетерелгәннәр иде, анда сөягенә калган иде инде. Намаз укыйбыз да, ремонт ясарга тотынабыз, ясыйбыз да, намаз укыйбыз. Менә шулай иттереп, шыгырдаттырып, шул эшләрне башладык. Аннан хәтле инде дә даже менә онытыла башлаган һәрвакыт 37 ел инде Сабантуй үткәрәбез Ульяновскида, Яңа шәһәрдә. Беренче Заволгада башланды менә бу Сабантуйлар. Һәрбер Сабантуйның башында имам хатип чыгып, Коръән укып, дога кылып, шунадан халыкны бераз генә тартыла башладылар менә шулай. Әйтәсең, анда шул вакытта укыла, монда шул вакытта. Аннан соң үзем депутат булган вакытта элекке бит мәктәпләргә җибәрмиләр иде, дин әһел кешеләр иде. Все, доказал, Аллага шөкер. Өч мәчет, өч мәктәптә Фатих хәзрәт уже дәресләр үткәрә башлады. Аллага шөкер. Менә ул барса да ни эшләнелгән эшләр. Аның күбесеннән уже укып чыккан егетләребез, имамнар да бар анда уже, эшмәкәрләр дә бар, алар барсы да килеп-килеп, шул вакытта без укыдык иде, шул вакытта без укыдык иде. Менә хәзер үзебезнең алдыбызда, менә Казанда Ильяс хәзрәт Җиһаншиннар, алар менә шундый Фатих хәзрәттә менә шул дәресләрне алучы, беренче алучылар алар анда. Шуңа күрә менә бүгенге көндә хәзер без аның белән бик якын дуслар. Мин аның мәдрәсәсен бетердем, менә 4 ел анда монда укыдык. Менә менә шулай. Заманында без искә алган Акчуриннарда Сембер өязендә, Сембердә тарихи беренче мәртәбә хатын-кызлар өчен, балалар өчен мәдрәсә ачкан, мәктәп ачкан булганнар. Бу традиция бүген дә сакланамы? Бу башлана гына. Менә хәзерге Рәсүл хәзрәтебез бар центрда, ул быел гына ачты менә дошкольное учреждение, садик, өч группа. Хәзер өч класс, по-моему, да, өч класс, беренче ике класс татар мәктәбе ачты. Вот аның берсе кызларныкы гына. Менә ул хәзерге вакытында мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең президентыбызга яки рәисебезгә. Алар ничә еллар килмәгән безнең президентыбыз, Татарстан президентыбыз быел килде безгә. Аның белән губернатор килде. Менә бу безнең эшләребезне күреп, менә шушы садикны безгә бирделәр. 1400 квадрат метр. Менә хәзерге көндә садигыбызда әле теге бис оформить итеп бетермәгәсә дә, өч класс эшләп тора, икесе апаларныкы. Алу бер, хәзрәт, менә ул чыннан да зур казаныш әлбәттә. Алу, мәчет төзү өчен җир алу, аннан соң аны төзү, балалар бакчасы өчен, мәктәп өчен. Ләкин аны тотарга да кирәк бит әле. Менә бу аларын тотуда кайбер кешеләр әйтә, менә без аны эшләр идек, аның бит акчасын каян табасың дип. Менә бу очракта сез кемнәр ярдәм итә, нинди ярдәмгә таянасыз? Беренче вакытларда биргәч инде шатлыктан сизмәдем. Минем инде беренче опять-таки киңәшчем Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Вот, бездә бар Руслан Шәүкәтович, вот, Рәмис Фаруковичлар, Исхаклар, мои газета редакторлар. Алар белән мин всегда, да, фикердәшләр, сөйләшеп, киңәшеп эшлибез инде. Ильяс хәзрәт әйтә, Рафаэль хәзрәт ди, бер дә не переживайте, Аллаһ Тәгалә бирә ди. Действительно, оказывается, менә шулай мөрәҗәгать иттек, менә бездә теплоцентр бар бит инде, аның директоры специалистын җибәрде дә, карадык, бөтен төштәләндек. Ой, Рафаэль абый, монда тәрәзәне алыштырырга кирәк ди. Тәрәзәдән карга йөри бит инде монда сезнең ди. 40 ел ул зданиегә кем дә кул да тимәгән анда. Ике көн эчендә 10-15 тәрәзәгә хуҗа табылды. Алыштыручылар. Алыштыручыларга. Менә алар, менә бүген берсе звонить итте, сразу 100 мең җибәрделәр алар. Вот. Әле менә Казанда да кичә бер абыйга звонить иттем. Хәзрәт, счетыңны җибәр, җибәрәбез, сүз дә юк ди. Булышабыз, без карап торабыз сезнең Ният изге булганда менә шулай табырга була, әйме? Аллага шөкер. Менә япь-яшь кенә егет, 30-35 яшендә Ринат исемле. Килде дә, мин сезне WhatsApp-на карыйм, дир, сөйләде. Исем китә шуның хәтле алып баруыгызга, энергия белән нитеп баруыгызга, дир. Мин дә булышасым килә. Дир, счет булса, мин җибәрәм. Мин тоже шул тәрәзәнең счетын бирдем дә, ну, ул обещать итте инде, ай саен уже карыйм, 2 көн эчендә 35 мең җибәргән. Вот ул бит Аллаһы Тәгалә кешегә, ул кешегә биргән, вот, тәкъдим иткән, менә ул, менә шулардан. Шул канындагы нәрсәне уяту бит инде. Уяту бит инде, менә шуңа күрә Аллаһка шөкер, мин аны уйлыйм, фикеремдә әле шул менә Руслан Шәкәч белән беренче халыкка күрсәтер өчен хәзер без аның тышкы ягын күрсәтмәк телибез. Эчке ягы әкрт-әкрт кенә бабайлар да эшли ала. Килгән кешеләр дә инде буярга да, апалар да буя ала. Аны эшлибез. Менә хәзер без тотындык, тәрәзәләр куябыз. Аннан соң инде аны матур гына иттереп фасадын ясарга тотынабыз, Алла теләсә. Аны күп эшләре. Аны күреп халык та, менә урысы да должен шатланырга. Не только эш эшләнә бит, әйме? Эш эшләнә. Конкрет эш эшләнә. Анда бит менә хәзер территориядә анда бик тузган иде инде, галәмәт иде инде. Тарту да, эчү дә анда иде. Хәзерге вакытта музей басып тора. Аның янында... Бу быел гына эшләнгән эшегез бит әле сезнең, әйме? Юк, анысы музей аның бер өч ел инде аныкысы. Ә бу чәйханасы анда, менә президентыбыз килеп шунда чәй эчеп китте. Ул миңа да гордость. Әле халыклар да кайбер әйтә, президент булган төштә без дә мәҗлес үткәрмәк телибез дип әйтәләр инде. Рәхим итегез, пожалуйста, инде. Менә шулай иттереп, ике төштә уже детский площадка бар уже. Менә алар бит халык өчен бит ул. Менә заборлардан сикереп, тишеп йөриләр иде. Аллага шөкер, ишекләр бар хәзер. Тәртип бар бит инде ул, теге нинди милләттән булуыңа карап түгел, тәртип бөтен кешегә кирәк инде ул. Кирәк ул, потому что менә халыкның да, менә күршеләрнең, халыкларның да безгә караша мөнәсәбәт үзгәрде. Үзгәрде. Вот, алар, ой, вот татарлар молодцы, алар бердәм дип. Амин, алга таба да шулай булсын. Уңышлар булсын. Эшләрегез һәр вакытта уң булсын. Шулай булсын, амин. Хәзер тапшыруыбыз азагында була торган Масуд Прус сорауларына күчәбез. Традицион. Ир-атлардагы сез югары бәяли торган сыйфатлар нинди? Эшләү. Эшлеклелек, әйме? Эшлеклелек. Яраткан шөгылегез? Алар миндә күп, дисәк дә ярый. Умартам да бар, бакчам да бар. Җир кешесенә хас булган бөтен һөнәрләр дә бар, әйме? Да, Аллага шөкер, Аллага шөкер, да. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет беренчесе аның семья. Вот. Таяну ноктасы. Икенчесе инде янымдагы кешеләрнең тыныч, матур сүз, теге чиста сүзләре, яңгал булмасын, шундый формада. Ихласлыгы, Ихласлыгы, да. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Яңгал. Яңгалны яратмыйм. Тормыш девизыгыз? Алга. Татарларга хас шигариме? Амин, шулай булсын, алга таба, шулай булсын, алга барга язсын. Рәхмәт. Уңышлар юлдаш булсын сезгә. Рәхмәт, бик зур, Алла саулыгыз бирсен. Бу тормышта һәркайсыбыз милләтем, өммәтем дип кулыннан килгән кадәр генә яхшылык эшләгәндә дә дөньяда начарлыкка азрак урын калыр иде дигән өмет белән бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.